Хөрмәтле кем, хөрмәтле Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты әгъзалары, мөхтәрәм утырышларда катнашучылар. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының киңәйтелгән җиңмаклау утырышын башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Әле генә без бик матур чарадан кайттык. Татарстан президенты һәм Төркиянең премьер-министры катнашында Казанда Садри Максудыйга бик мәхәббәт һәйкәл ачылды. Сез Садри Максудыйны күпләрегез инде беләсез. Ул безнең мәшһүр милләтпәрвәр шәхесләребезнең, тарихи шәхесләрнең иңнәреннән 20 гасыр башында Татарстанда Казанда яшәп, эшләп, Дәүләт думасында мөселман фракцияларын җитәкләп, шуннан соң инде Төркиядә 2 тапкыр, 3 тапкыр шушы Төркиянең парламентында сайланып, парламент депутаты булып, ул Төркиянең җитәкчесе Ататюркның киңәшчесе булып эшләгән, вакыйга киңәшчесе булып торган кеше. Аның биргә бүген ачылышына аның кызы Гүнел Пултар да килгән иде. Бик матур чарада, шуннан да салкынлыгы да сизелмәде. Урамда халык сәгать буена басып, менә шушы һәйкәл ачылганны көтте. Безнең татарны бер нәрсә белән куркытып булмый. Нинди генә салкын булса да, төрекләр шапкаттылар. Бу салкында ничек килгәнсез дип әйттеләр. Рәхмәт халкыбызга, интеллигенцияга. Бүген безнең биредә бик мөхтәрәм безнең беләшли торган дәүләт җитәкчеләре, безнең министрлар, шушы Төркия делегатлары белән бүген Казанда берничә делегация, бер сартыннан берсе, сез күреп торасыз, Төркиянең премьер-министры биредә бүтән төбәкләрдән килгән, Мәскәүдән килгән кунаклар бик күп. Шуңа күрә дә безнең министрлар шулар белән аларның урынбасарлары биредә, Мәдәният министрыныкы да, Мәгариф министрыныкы да, безнең Татарстан президентының аппаратыннан Данил Махмутович биредә утыра, аларның бүлекләреннән биредә шулай хезмәткәрләр. Рәхмәт сезгә. Татарстан министрлар кабинетыннан Ришат Радифовна, күренегез Ришат Радифовна. Шулай күпләрегезгә таныш, бөтен регионнарда, чит илләрдә узган чараларга алар бармыйча калмыйлар, оештырып баралар, безнең иҗат кешеләрен оештырып баралар, аларның өлкәләрдә һәр вакыт булышалар. Мәдәният министрының урынбасары Гүзәл Азатовна, рәхмәт. Шулай бөтен чараларга нинди мәдәният чаралары бар, шушы Мәдәният министрлыгы Гүзәл Азатовна йөри безнең белән. Шулай биредә минем Кырымда утырган безнең Татарстанның хөрмәтле мөфтие Камил хәзрәт Сагмигуль. Сез аның инде гамәлләрен ишетеп белеп торасыз, иеме? Шулай. Рәхмәт Камил хәзрәткә. Ул күптән үткән ел безгә мөрәҗәгать итте. Минде Татарстанның бөтен мәчетләрендә җомга намазларын гел татарча гына укыту мәсьәләсен күтәрергә җыенам. Сез ничек карыйсыз дип миңа шалтыраткан иде. Мин әйтәм, без 5 куллап, ничә елдан бирле шуны көтәбез, шуңа битләнәбез инде дип. Менә рәхмәт шушы әйберне башкарып чыкты. Үзенең командасын аңлатып, ышандырып, каршылыкларда булды әлбәттә, каршы чыгышлар да бар, кемнәргәдер ул бәлки татар телен камил белмәгән кешеләргә авыррактыр да, ләкин ул менә үзенең бер юлы бар, үзенең әйтик алып барган сәясәте, ул моны кертә алды. Бүген көндә Татарстанның бөтен мәчетләрендә җомга намазлары татар телендә укыла. Рәхмәт сезгә. Илдар Ринатович, Татарстан Мәгариф министрының беренче урынбасары, татар мәгарифе өчен җаваплы кеше, ул үзе мәктәптә, гимназиядә директор булып торган кеше һәм безгә нык ярдәм итүче кеше. Алган безнең кешеләрне сез барысында таныйсыз, аларны тәкъдим итеп тормыйм. Менә шушы кыска гына отчет минем кулымда, бу отчетны мин сезгә укып чыгарга тиештер инде. Бәлки өстәүләр булса, аннан соң чыгышларга күчәрбез. Без горурланып әйтә алабыз. Бүген татар оешмаларының эшчәнлеге тулы бер системага салынган. Ул эшләр арасында дөньяны, илләрне, төбәкләрне шаулатканнары да бар.
көндәлек мәшәкатьләре дә җитәрлек. Бөтен татар конгрессы да, аның җилле оешмалары да бер юнәлештә эшләделәр. Кыскасы, булар халкыбызны милләт итеп яшәтү юлында башкарылган күп кырлы эшләр. Минемчә, аларны санап тору кирәк тә түгел, чөнки сез аларның ичендә кайныйсыз. Шулай да кайбер масштаблы чаралар турында әйтергә кирәк дип саныйм, чөнки аларның милләт тормышына тәэсире күзгә күренеп тора. Бөтен татар конгрессы милләттең киләчәген кайгыртып, инде ничәмә еллар дәвамында татар яшьләрен берләштерү буенча зур эшләр алып бара. Шушы эшләрнең нәтиҗәсе буларак, соңгы елларда татарлар яшәгән төбәкләрдә һәм илләрдә 120дән артык татар яшьләре оешмалары барлыкка килде. Әйтик, Мәскәүдә, Новосибирскида, Казахстанда, Үзбәкстанда һәр елны меңәр кешелек тулы залларда яшьләр чаралары уза. Чиләбе каласында яшьләр яратып кабул иткән яңа проект Татар кызы бәйгесе шаулап керләр уза. Уйлап карагыз, бу тамашаны карарга һәр елны 8000 урынга исәпләнгән зал шыгрым тула. Менә шушындый чаралар татарны дөньяга таныта да инде. Быелның 4-5 августында Казанда 7-нче Бөтен татар яшьләре форумы узды. Җыенда Русиянең 60 төбәгеннән һәм 30 чит илдән 900 делегат катнашты. Җыенның эшчәнлеге бу юлы яңа форматта узды. Акыл фабрикасы дип аталган проект кысаларында яшьләр милләт тормышына кагылган төрле мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Пленар утырышта Корстон кунакханәсендә узды. Аның эчендә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Шулай яшьләр борынгы шәһәре Болгарын карап кайттылар һәм Арча паласының бәйрәм кичәсендә катнаштылар. Тукайга сәяхәт кылдылар. Конгресның эш планына кергән һәм елда уздырылучы җыеннар арасында милли тормыш һәм дин Бөтен Русия татар дин әһелләре форумы аерым урын алып тора. Быел 19-21 май көннәрендә 7-нчесе итеп уздырылган форум эшендә Русиянең ерак көнчыгыштан Калининградка кадәр барлыгы 68 төбәгеннән 916 делегат катнашты. Форумда беренче тапкыр Якут автономия өлкәсе, Амур өлкәсе, Тамбов өлкәсе, Дагыстан һәм башка төбәкләрдән әһелләр килде. Форумның пленар утырышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Форум делегатлары 21 май көнне Изге Болгар җыенында катнашты. Бөтен татар конгрессының дин әһелләре беләшләве зур мәгънәгә ия, чөнки бу Татарстан җитәкчелеге тарафыннан конгресска йөкләнгән җаваплы вазифа. Шуңа күрә төрле төбәкләрдә әлдән килеп чыккан һәм дингә кагылган проблемалар хәл итү мәсьәләләрендә конгресска йөкләнә. Бүген дә күп кенә шәһәрләрдә, әйтик, Мәскәүдә, Калининградта, Владивостокта, Хабаровскида, Омскида, Томскида мәчетләр тирәсендә мәсьәләләр җитәрлек. Безнең фикеребезчә, милли оешмалар бу өлкәдә дин әһелләре белән тыгыз эшләргә тиешләр. Бу бүгенге көн таләбе, халкыбызның иманга кайтуында бердәмлек иң мөһим шартларның берсе. Беренче ярты еллыкта уздырылган зур чараларның тагын берсе 4-нче Бөтен татар хатын-кызлар форумы. Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы белән берлектә 24-26 апрель көннәрендә һәм Тукайның 130 еллыгына багышланган чаралар белән үрелеп барган форум эшендә Русиянең 50 регионыннан 22 чит илдән 500 делегат катнашты. Быел 16-18 март көннәрендә булып узган иң зур чараларның берсе 5-нче Бөтен Русия татар авыллары эшмәкәрләре җыены. Һәр елдагыча Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында узган җыенга Русиянең 36 регионыннан 664 кече бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре килде. Җыенга катнашучыларны Казанга юллауда, шулай ук чара басаларында Россия Федерация төбәкләрендә җитештерелгән хәләл продукция һәм халык кәсебе товарлары күргәзмә ярминкәсе оештырылды. Аерым чараларга килгәндә, узган 15 елның 29-30 октябрендә без беренче тапкыр Бөтен Русия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр, ягъни краеведлар җыенын уздырдык. Русия киңлекләрендә 4300-гә якын татар авылы булуын исәпкә алсак һәм әлеге авылларның төбәкләрнең тарихларын маңгада бер системага салып өйрәнү булмавын истә тотсак, әлеге чараның әһәмияте аңлашыла торгандыр. Әлбәттә, төбәкләрдә аерым краеведлар инде күп еллардан бирле эш белән шөгыльләнеп килде һәм моның нәтиҗәсе буларак йөзләрчә китаплар дөнья күрде. Ләкин моңа кадәр татар краеведларын берләштерүче, аларга юнәлеш бирүче, ярдәм итеп торучы җәмгыять юк иде. Җыенда Бөтен Россия татар тарихын төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы сайланды. Төбәкләрдә татар краеведларының җирле оешмаларын булдыру максаты куелды. Бүгенге көндә 20 төбәктә шундый җәмгыятьләр оешты. Бөтен татар конгрессының ватандашлар белән эшчәнлеге дә күп кырлы. Бу эшчәнлек Татарстан хакимиятләре белән дә, федераль даирәләр белән дә хезмәттәшлек нигезендә алып барыла. Һәм әйтергә кирәк, Татарстанның уңышлы тәҗрибәсен федераль хакимиятләр дә хуплый. Русия Федерациясе президенты һәм илнең тышкы эшләр министры
Мәскәүдә узган Русия ватандашлар конгрессында Бөтен дөнья татар конгрессының ватандашлар белән эшләү юнәлешен югары бәяләде. Татарстанның тәҗрибәсен алар бөтен дөньяга таратырга кирәк дигән фикерне әйттеләр. Булар барысы Татарстанның илдә тоткан урынын күрсәтә. Ватандашлар белән эшчәнлек бүген Татарстанда тулы бер системага әверелде. Шулар арасында иң уңышлы эшләп килгән милли оешмалар Белоруссия, Казахстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Венгрия, Литва, Финляндия, Төркия, Кытай, Канада, Австралия, Америка Кушбаш Штатлары, һәм башка илләрдәге татар оешмалары, чит илләрдәге милләттәшләребез тормышына Татарстан җитәкчелеге тарафыннан да игътибар бик зур. Татарстан президенты кайсы гына илгә бармасын, анда яшәүче милләттәшләр белән очраша. Мондый очрашуларны президентның җылы мөнәсәбәтен милләттәшләребез зур канәгатьлек белән дулкынланып кабул итәләр. Өстәп шуны әйтергә кирәк. Мондый очрашулардан соң Татарстан президенты республиканың төрле оешмаларына үзенең күрсәтмәләрен бирмичә калмый. Нәтиҗәдә ватандашлар мәнфәгатьләрен кайгырту йөзеннән конкрет эшләр башкарыла. Быел гына да республика президенты үзенең эшлекле сәфәрләре вакытында Алмания, Австрия, Чехия, Канада, Казахстан, Латвия, Беларусь, Америка Штатлары, Франциядагы татар оешмалары вәкилләре белән очрашты. Чит илләрдәге милләттәшләр тормышындагы яңалыкларга килгәндә, беренче чиратта Европа татарлары альянсы оешмаларда була. 16 елның 7 апрелендә Чехияның Брно шәһәрендә Европа татарлары альянсы идарәсенең киңәйтелгән утырышы узды. Утырыш эшендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге зур делегация, Чехияның Көньяк Моравия крае гетманы Михаил Гашек, Русиянең Брнодагы генераль консул Александр Будаев, Русиянең тышкы эшләр министрлыгының ватандашлар белән эшләү департаментының аналитик бүлеге җитәкчесе Николай Барабанов һәм Европа берлегенә кергән 17 илдән Австрия, Бельгия, Болгария, Бөекбритания, Венгрия, Германия, Голландия, Италия, Латвия, Литва, Монако, Польша, Словакия, Франция, Чехия, Швеция, Эстония барысы 70-кә якын милләттәшебез катнашты. Бөтен татар конгрессы альянсының оешуын һәм аның эшчәнлеген соңгы еллардагы иң әһәмиятле проектларның берсе дип саныйбыз. Чөнки бу безгә Европада татар мәдәниятен һәм туган телебезне сакларга киң мөмкинлекләр ача. Моның матур үрнәге итеп, Литвада Европа берлеге матди ярдәме белән 2 яңа татар милли мәдәни үзәкләрен ачуны атап була. Берсе 14 елда 40 татар авылында, икенчесе 15 елда Немәҗес шәһәрендә ачылды. Мондый мәдәни үзәкләрнең барлыкка килүе очраклыгына хәл түгел. Бу үзәкләрне ачуны без татар дөньясы үсешенең төп юлларыннан берсе дип саныйбыз. Җәй айлары сабантуйлар чоры. Май аеннан башлап августка кадәр бөтен дөньяда бер артлы милли бәйрәмнәр уза. Татарстан Республикасының чит илләрдәге рәсми вәкилләре, татар оешмалары лидерлары, җирле татар эшмәкәрләре һәм әлбәттә инде Татарстан Республикасы ярдәме белән әлеге бәйрәм гомум федераль гына түгел, татарлар яшәгән чит илләр танып белгән һәм яратып кабул иткән дөнья күләм мәдәни күренешкә әйләнде. Юкка гына Сабантуй халыкара этно-мәдәни хәрәкәт дип бәяләнми. Быел гына да дөньяның 25 илендә 70 һәм Русиянең 56 төбәгендә 247 Сабантуй бәйрәме узды. Беренче тапкыр әлеге чара Швейцарияның Женева шәһәрендә, Австриянең Вена шәһәрләрендә үткәрелде. Татарстан Республикасы бу чарага зур әһәмият бирә. Без аңа гади бер күңел ачу чарасы гына дип карамыйбыз, аны туган телне, милли мәдәниятне, гореф-гадәтләребезне саклау механизмы рәвешендә файдаланабыз. Зур масштабларда узатылган мондый бәйрәм һичшиксез анда катнашкан халыкларның үзара аңлашуына хезмәт итә, милләттәшләребезнең абруен күтәрә. Моның әһәмиятен урындагы хакимиятләр дә яхшы аңлый. Күп җирләрдә Сабантуй чарасы ул илләрдә узатылган бәйрәмнәрнең рәсми исемлегендә. Соңгы елларда ватандашлар белән эшләүдәге иң уңышлы проектларның берсе ул читтәге татар яшьләрен Татарстан югары уку йортларына кабул итү программасы. Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты Татарстан Республикасы президенты икләмәсе нигезендә чит илләрдәге милләттәшләребезнең Татарстан югары уку йортларына укырга кертүгә ярдәм күрсәтә. Соңгы 10 ел эчендә барлыгы 2000-нән артык студент кабул ителде. Быел Казахстан, Кыргызстан, Үзбәкстан һәм Таҗикстан 139 бала Татарстанга бюджет урыннарына керде. Быел чит илләрдә татар оешмаларының матур юбилейлары да булып узды. Павлодар өлкәсенең татар-башкорт иҗтимагый мәдәни үзәгенә 25 ел, Таҗикстанның Дуслык татар-башкорт мәдәни үзәгенә 25 ел, Эстониянең Идиваурума татар мәдәният җәмгыятенә 20 ел. Әлеге зур чараларда конгрессның вәкилләре катнашты. Татарстан һәм татар мәдәнияте дөнья илләрендә һәрвакыт зур кызыксыну уята. Шуңа да Татарстан әлдән-әле чит илләрдә зур мәдәни чаралар уздырып тора. Шундый чаралар арасында Татарстан көннәрен атап була. Быел мондый чаралар Төркия, Литва, Венгрия, Франция, Төркменстан, Үзбәкстанда узды.
Әлеге чаралар Татарстанның иҗат коллективлары катнашында үткәрелә. 2016 елның иң мөһим вакыйгаларының берсе дип Казакстан Республикасының Семей шәһәрендә бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайга һәйкәл ачылуына тап була. 17 елда Муса Җәлилгә Казакстанның Күкшетау шәһәрендә һәйкәл ачылачак. Әлеге зур эшләр милли җанлы татар меценатлары тырышлыгы белән башкарыла. 2016 елда чит илләрдәге татар милли мәдәният оешмаларын, шулай ук методик уку әсбаплары белән, матур әдәбият белән, милли темага багышланган аудио һәм видео материаллар белән тәэмин итү эше дәвам итте. Бүген Татарстанны тарихи ватаныбыз, Казанны рухи мәркәзебез дип атауына җитми, Татарстан белән кызыксынган милләттәшләребезне бирегә китерү ул мөһим бурычларның берсе. 2004 елдан башлап милләттәшләребез Бөтен татар конгрессының этник туризм программасында катнашалар. Быел гына да әлеге программа нигезендә Татарстанга Литва, Бельгия, Германия, Франция, Кыргызстан, Кытай илләреннән милләттәшләребез килде. Алар өчен бик эчтәлекле һәм тулы программа төзелгән иде. Узып баручы елның татар дөньясы өчен зур чараларның берсе ул 7-9 декабрьдә Казанда узатылган Конгрессның башкарган комитетының киңәйтелгән утырышы һәм Татарстан Республикасы президенты Миңнеханов катнашында узатылган Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы. Әлеге чараларның эшендә 700 вәкил катнаша. Шул исәптән 130 кеше 28 якын һәм ерак чит илдән дөнья буенча сивил яшәүче татар халкының телен, мәдәниятын, гореф-гадәтләрен саклап калуда эшлекле хезмәттәшләрнең өлеше зур. Татарстаннан читтәге милли җәмгыятьләр, мәдәни үзәкләрнең ни дәрәҗәдә кулай җәюе еш кына эшмәкәрләр күрсәткән игътибарга бәйле. Мондый җыенның максаты социаль-икътисади үсеш ягыннан Русиянең алдынгы төбәкләреннән саналган Татарстан белән соңгы елларда ныгып аякка баскан татар эшмәкәрлегенең көч-куәтен, татар милли тормышын җанландыру өчен берләштерү. Әлеге саналган эшләр Татар конгрессының башкарма комитетының, Татарстан Республикасы президентының Тышкы эшләр департаменты, айрым министрлыклар, Тышкы эшләр министрлыгының Казандагы вәкиллеге, Татарстан хөкүмәте, Татарстан чит илләрдәге вәкиллекләре, Русиянең айрым илчелекләре һәм консульциялары белән тыгыз бәйләнештә алып барылды. Татар җәмгыятьләре тормышында бик күп уңай үзгәрешләр бара. Бу барлык милли өлкәләргә, яшьләр һәм хатын-кызлар хәрәкәтенә, иҗтимагый оешмаларга, дин эшлекләренә һәм эшмәкәрләргә кагыла. Соңгы вакытта татарларның үзләренең рухи ватаннары дип саналган Татарстан башкаласында берләшергән тулышы күзәтелә. Алар республика үсешендәге уңышларга сөенеп, туган кыенлыклар өчен борчылып яши. Киләсе елда безне зур эшләр көтә. Беренчедән, Бөтен татар конгрессының 6-нчы съезды узачак. Һичшиксез, бу татар дөньясы өчен зур вакыйга. Бу зур җыенга әзерлек бүгеннән башланырга тиеш. Әлегә хәтле ирешелгәннәргә таянып, без конгрессның яңа идеяләргә нигезләнгән ышанычлы платформасын булдыруны максат итеп куябыз. Күреп торабыз, бүген милләтләргә карата көчле басым бара. Мондый шартларда туган телне саклау җиңел эш түгел. Яңа платформа нәкъ менә шул тел мәсьәләсен бер сүзсез хәл ителергә тиешле проблема дәрәҗәсендә куячак. Һәм моның өчен безгә зур үҗәтлек белән җиң сызланып эшкә керешергә кирәк булачак. Милләт эшендә нык булыйк, газиз туганнар. Хәзер чыгышларга күчәбез. Беренче итеп сүзне Оренбур өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Забиров Руслан Рамил урына бирә. Хөрмәтле президиум, хөрмәтле милләттәшләр, кайнар сәлам сезгә Оренбург татарлардан. Оренбург региональ татар милли мәдәни мөхтәрияте тарихы 1989 елда башланды. Шул вакытта Оренбург татар иҗтимагый үзәк барлыкка килде. 1996 елда ул Оренбург шәһәре милли мәдәни автономиясе исемен йөртә башлады. Шул ук вакытта Оренбург өлкәсендә Орск, Бугырстан, Бузулук, Сорочинск шәһәрләрендә һәм татар каргаласы белән Әсәкәйдә авылларында җирле татар иҗтимагый оешмалары барлыкка килә башладылар. 1999 елда шәһәр татар автономиясе әгъзалары инициативасы буенча район татар җәмгыяте вәкилләре катнашында һәм аларның карары буенча Оренбург региональ татар милли мәдәният автономиясе оештырылды. 2010 елда ана яңа исем бирелде. Региональ иҗтимагый оешма Оренбург татар милли мәдәни автономиясе. Бүген Оренбург региональ татар милли мәдәни автономия ул җирле татар милли мәдәни автономияләрдән һәм иҗтимагый оешмалардан торган шелтер. Өлкәдә Абдулин, Александровка, Әсәкәй, Матвеевка, Тыстүбә районнарда һәм Орск, Бугырстан, Оренбург шәһәрләре
8 içtimai uyuşma işleyi. Оренбург региональ татар milli medeni автономиясının 25 yıllık tarihi var. Anın bu struktur bölükçeleri tem yönetişler boyunca işliler. Birinci, etnokultura komponentli mekteplerinin direktörleri hem okutuşları birleşmeleri. İkinci, Tatar Yaşları Birleşmesi. Üçüncü, Akkılfak Tatar Hatun Kızları Birleşmesi. Dördüncü, Mecenatlar Birleşmesi. İnnelik biz zamança etnokultura magarif sistemasına ihtibar ederiz. Bizim intip maksat Tatar tili okutulgan mekteplerde okutu sıfatını kütürür. Bizim avtonomiya ülkede Tatar etnokultura komponentli mektepler bilen tıgız beylenişler tarar. Yıl sayın alarının direktörleri hem okutuşlarının atalarının bilen uçraşılar uyuşturulur. Оренбург Tatar Avtonomiya yıl sayın Tatar tili hem edebiyatı okutuşları için seminarlar uyuşturur. Anda Оренбург ülkesinin hem Tatarstan Magarif ministerlikleri vekilleri katlaşır. Seminarlarının maksadı inşaat Tatar tili hem edebiyatı okutuşlarının tecrübelerin yemgaklav hem taratu, innovasyon metodika alımları, okutu teknolojileri bilen tanışır. Şu günlerde Оренбурg'da Tatar Magarif günleri uzar. Anda Оренбург ülkesinin Magarif ministerliği vekilleri Tatarstan Respublikasının fen hem Magarif ministerliği vekilleri katlaşır. Şulay ok yıl davamında ilket regional Magarif üzerge bilen birge Tatar tili hem edebiyatı okutuşları için seminer programları iştirilir. Yerli Tatar içtimai yaşmalarından girişçiler için Tatar tilin İranlı klubları işlep gelir. Andi klublar Оренбурg'da, SK'de hem Testibide rayonlarda var. Her yılda uzgan şehirlerinin en künlesi Jalil Okulları isimli regional Tatar klasik hem zamança şiirlerin okuşları konkursu uzar. Ol yaktaşımız Geroy Şagir Musa Jalil'in tuğan gününe bağışlanan. Anda 7 yaştan alıp 17 yaşa kadar bağlar katlaşır. Konkursun tarihi 10 yıl ilk başlandı. 5 yıl ilk ol regional statusunu aldı. Yıl sayın konkursta ülkenin türlü tübeklerden 40'tan artık okuşu katlaşır. 2016 yılda Şara Jalil'in tuğan ağılında Mustafa'da uzduruldu. Konkurs jönüşçüler diplomlarga hem akşalata bölüklerge layık olurlar. Şulay ok Россияның Atkazan tabibet Рамиль Ахметұлы Завиров isimdeki premiyada tapşırılır. Riyaziddin Fahriddin ötünçe milletler yukarı götürürler, töben düşerler, alga giderler ve artta kalırlar, hocalık ederler, hizmetçi bulup yeriler. Şuşı işlerinin her birisinde asıl kış. Tip sebep yaşlardadır. Оренбурg'un Tatar milli medeni avtonomiyası karşısında ikinci yıl Tatar Yaşları Birleşmesi işlep geliyor. Birede yaş aktivist var. 2016 yılda Оренбурg Yaşları birnişe avlaki isimli şaralar yapıldı. Anda alar Tatar halkının gribgadetlerinin tradisiyonu gösterdi. Mesela Tatar toyları, kaz mesi hem başkaları. Yaş aktivistler yıl devamında avtonomiya uzdurgan şaralarda volontyorlar bulup katlaşır. Geleceğimiz aşınışlık olarda dep aşınıp kalırız. Bu yıl Tatar milli medeni avtonomiyasının karşında Akkılfak Tatar Hatun Kızları Birleşmesi barlıkka geldi. May-sentyabr aylarında birede türlü şaralar uzduruldu. Tuğan Ağılım isimli regional festival konkursta Tatar milli grifgadetleri gösterildi. Hatun Kızlarının milli baş giyimi Kılfak şıbı boyunca masterclass ötkürüldü. Sentyabrda Оренбурg'da Tatar Hatun Kızların Akkılfak Halkara forumu uzdu. Anda Оренбурg ülkesinden, Tatarstan'dan, Başkırtistan'dan, Ulyan, Penza, Samara hem başka respublikalar hem şehirden eş konak katlaştı. Medeniyet her şarda mesenatlar yardımında yaşadı geldi. Tatar milli medeni avtonomiyası bizning vekilleri bilen tıgız işliyor. Bugün de bizge avtonomiyanın mesenatlar birleşmesi akşalata zor yerden gösterdi. Tatar içtimai yaşmalar, mesenatlar bilen ortak ötkenlerin işlerimizde algı atlıyoruz. Yıl davamında avtonomiyada 12 şara uzar. Indi 14. yıl retten Akhisler isimli halkalara konkurs festival uyuşturulur. Bu konkurs SK'de bütün Tatar Kongresi vekilleri katnaşında uzar. Teneffüste konkursatlarga Tatarstan
Республикасы педагоглары җырлау һәм бию буенча мастерлыклар күрсәтәләр. Әсәкәдә шулай ук Алтын көз исемле балалар конкурс фестивале уза. Һәр вакыт укучы һәм мәктәпче балалар ана-аналары һәм укытучылары белән фестивальгә әзерләнәләр. Шуңа күрә программаның концерты өлеше киң. Фестивальдә балалар төрле районнардан катнашалар. Төстүбә гармончысы исемле конкурс. Төстүбәдә икенче тапкыр татар көйләрен уйнау буенча район конкурсы узды. Тәнәфистә күргәзмәләр һәм концерт уздырыла. 2017 елда региональ гармончылар конкурсы да планга кертелгән. 2016 елның апрелендә Татар Каргасы авылында балалар һәм өлкәннәр өчен «Без Тукайныклары» исемле татар шигырьләрен конкурсы уздырылды. Ул Габылда Тукай 130 еллыгына багышланды. Җәй татар халкы яраткан Сабантуй чоры. 2015 ел бөтен Россия авыл Сабантуй Оренбург өлкәсендә узды. 2016 елда Сабантуй күп районнарда һәм авылларында узды. Өлкә Сабантуй Абдулин районында уздырылды. Район Сабантуй 2016 елда Әсәкәй районында узды. Шулай ук татар мәдәният бәйрәме Төстүбәдә шәһәрендә гөрләп үтте. Дөресен әйткәндә, бу чара анда 20 ел булганы юк. Бу Сабантуйга без бик шат. Оренбург татар милли мәдәни автономиясе төрле юнәлешләрдә эшен алып бара. Күп проектлар планларда, аларны тиз арада эшкә ашырырга уйлыйбыз. Бездә театрыбыз, газетабыз, китапханабыз, мәктәпләребез бар. Интеп бурыч үсәргә, активистларның санын күбәйтүгә, татарның дәрәҗәсен күтәрергә. Интеп максат барсын саклап, тагын да артырырга. Игътибарыгызны җитәрлек. Хәзер сүзне бөтенләй татар конгрессы Литвадагы вәкиле Кузнецов Таир Сергей улына бирәбез. Рәхим итегез, Таир әфәнде. Ассаламу алейкум, уважаемый президент, братья и сестры. Бирзур Ахмед за внимание к нам, литовским татарам. Говорить о нас нельзя вспомнить о истории, потому что история – это потерявшихся и возвратившихся татар. 600 лет жить в окружении христианского мира и сохранить свою идентичность просто уму непостижимо. Но это так есть, это факт. В 1397 году по воле Аллаха и хана Золотой Орды Тохтамыша при союзе с князем литовским Витаутом мы попали в литовское княжество, были определены там. Немеев, его название происходит от польского слова «немежона». То есть татарам давало земли столько, татары могли брать столько земли, сколько нужно было для их потребностей. Без меры. Отсюда и происходит название «немеж», «немель», без меры. Нельзя говорить, нельзя не вспомнить о татарах, как только мы появились, также о Грунвальдской битве. О Грунвальдской битве много есть мнений, есть литовское, польское, русское, нет только татарское, когда спрашивают. Говорит, а почему нет? Мы говорим, что, я часто говорю, потому что мы придерживаемся версии крестоносцев. Лучше всех знают, из чего и как, они знают, почему проиграли это сражение. Что хочу отметить, татарами на Грунвальдской битве руководил старший сын Тохтамыша султан Джалаладдин. Войско было построено по татарской схеме, именно полумесяцем. И почему интерпретировалась история по-другому? Потому что крестоносцы обжаловали князя Литовского папе Римскому за то, что он якобы в споре между христианами на свою сторону привлек мусульман и иноверцев, и в результате чего одержали победу. Наша задача была в Литовском княжестве, это первое, что охранять князей литовских. Затем занимались мы переводами, наши предки занимались переводами и также почтой, потому что очень хорошо ориентировались по звездам. За весь период наша небольшая такая диаспора дала больше 30 генералов. Большинство татар
было выдано боярские титулы. Например, когда наша Немежанская мечеть сгорела в 1908 году, я искал в архиве и нашел рукопись немежанских татар с просьбой к губернатору о строительстве новой мечети. И там подписалось больше 100 бояр. Какая красивая каллиграфия, просто приятно было смотреть. Надо отметить тот факт, то, что мы сохранили свою идентичность только верой в Аллаха, и то, что мы на сегодняшний день имеем 4 мечети в государстве в Западной Европе. Ни одно государство не может это сказать, что было 4 мечети и все принадлежали к татарам. В 1968 году была уничтожена Вильнюсская мечеть, была еще и Вильнюсская мечеть. Сейчас уже идут переговоры, и нам выделен земельный участок, и идет все к тому о строительстве Вильнюсской мечети. Вильнюсская мечеть – это и есть возрождение нашего духа. Что отмена, почему осталось 4 мечети? Очень показательный такой пример 1956 года, когда в Немежице хотели снести мечеть, Немежанская татары в 1956 году оцепили мечеть живой цепью, люди руками. И так стояли 3 дня, день и ночь, жили в этой мечети, отстояли эту мечеть. И сегодня она есть, стоит. Это наша гордость. Что касается языка, почему мы говорим, почему сейчас я говорю на русском языке, потому что в результате политических условий таких, особенно после Люблинской унии, где татарам было запрещено разговаривать на своем языке, был введен государственный польский язык, и до Люблинской унии князьям литовским было выгодно, что татары разговаривали на своем родном языке. В принципе, с ними никто не мог договориться, определенно только часть людей знала перевод. После Люблинской унии началось исчезновение татарского языка, но он не исчез. Татарский язык приобрел другую форму. Шрифт был арабский, но, представляете, на арабским шрифтом писалось на польском, литовском, русском языке. И если кто-то знал арабский шрифт, он его ничего не мог понять. Это надо было знать несколько столько языков. И что хочу сказать, эти рукописи сегодня они очень исследуются и востребованы. И письменность, арабская письменность у нас сохранилась до начала 20 века. На сегодняшний день действительно происходит возрождение нашей общины, не глядя на те потери, мы их востребуем. Это первое, что открыто у нас 2 больших культурных центра, одних из самых крупных в Прибалтике, в Прибалтийском регионе. И открыты они с помощью Евросоюза. Основная помощь была средств именно получено с Евросоюза. И в этих центрах сейчас происходит новое возрождение наших общин. Здесь мы постоянно имеем приглашения на выставки. Есть международные, республиканские выставки. Сейчас мы были на 3 сентября на выставке, международной выставке Elite Expo, если центральная, где, если смотрели по телевидению, где была встреча стран Евросоюза, именно в этом месте, значит, и мы имели огромный успех. В основном мы представляем кулинарное наследие и другую свою культуру. Сейчас мы будем в январе 20-22 опять выступать на выставке в Лит-Экспо и представлять туризм. Мы хотим, чтобы через наши общины был бы открыт туристический маршрут. Именно через туристический маршрут мы видим усиление и развитие наших общин. Что касается потерянной и возродившейся,
Начало, что с нами совсем недавно, на 5-м съезде Всемирного конгресса татар, когда Зинурович, когда вот и удивились, что именно есть исторические такие татары. До этого, можно сказать, нас не знали. И за этот короткий период мы очень много сделали. Большое спасибо Всемирному конгрессу татар, всему руководству Татарстана за внимание к нам. На теперешних наших праздниках постоянно присутствуют представители Татарстана. И для нас это очень большая гордость. Что касается встречи в Риге 5 октября с президентом Республики Татарстан, это новый шаг в развитии татар, прибалтийских татар с Республикой Татарстаном. И мы на это надеемся. В эту замечательную дату, 620-летие, хотел бы сказать, это, можно сказать, не наш праздник. Мне очень нравится высказывание президента Татарстана. Нельзя подразделять татар на литовских, белорусских, польских и крымских, еще каких. Есть просто татары. И мы будем придерживаться этого мнения. Мы просто татары. И поэтому в этот праздник, 620-летие нашего прибытия в Литву, это не есть наш праздник, а мы считаем, что это есть праздник всех татар. Очень отрадно, что к этому мероприятию было приурочено и Сабантуй, Евросабантуй 2017. Он тоже будет проходить в Литве. И эти в совокупности два праздника, два мероприятия прекрасно представят татарскую культуру именно странам Евросоюза, Европы. Потому что когда у нас была поездка на поле сражения Гренвальдской битвы, значит, еще о татарах высказывается не так, как мы хотели бы, не так, как мы есть. И мы должны представить культуру ту, которую мы имеем, которой мы можем гордиться. Поэтому, пользуясь случаем, приглашаем всех, весь татарский народ, всех желающих к нам на праздник, на 620-летний юбилей прибытия татар в Литву и Евросабантуй 2017. Подробнейшая информация получится все позже. Мы сейчас вот еще встретимся, будет произведена корректировка мероприятия, значит, все. И когда все будет уже подготовлено, мы вас всех информируем. Спасибо за внимание. Söz Kurban ülkesi Tatarları Kongresi Reisi Yunusov Murat Ravиловна берілді. Біздің Курган түбігіміз бек өзімшіліклі, терең, нечіктер айрым бір яқ. Курган өлкесінде татарлардың саны 25 мың шамасы. Анда яшепші татарлар өздерінің тамырларын, ғөрек-ғадәтләрен саклап, қалу белән кызыксынып яшиләр. Оешмабыз әле яңа гына диярлек эшен башлаган иде. Вакыт бик тиз уза, алда яңа эшләр, яңа карашлар. Һәр милләт кешесе өчен иң матур тел туган тел, иң моңлы көй, милли көй. Шушы туган телне, милли көйне югалтмас өчен безгә үз тормышыбызны, телебезне сакларга, ныгытып, өйрәнергә кирәк. Бу юнәлештә региональ иҗтимагый оешмаларының да роле бик зур. Курган өлкә татарлары борынгы бабайлардан якты мирас булып калган телен, моңын, күркәм бәйрәмнәрен, матур ғөреф-гадәтләрен саклап калырга бик нык тырыша. Минем эш башлауга 1 ел булды. Эш башлау белән Татарстандан ярдәм итүгә сизелеп торды. Сайлаулар алдында, сайлау вакытында Татарстан президенты, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты вәкилләре килделәр. Алар килүгә мине сайладылар, аннан соң бик зур бүләк булды безгә. Бер автобус Казан филармониясы артистлар белән килеп, берничә районда бушлай 6 концерт куйдылар. Шул ук вакытта декабрь аенда ТНВ Татарстан телевидение хезмәткәрләре килделәр. Алар татарлар яшәгән 7 авылда булдылар. Авыл баручы Лейсан Садридинный
илеләп, интервью алды һәм 7 тапшырулар әзерләде. Бу елда 100-дән артык кеше Татарстанда булып кайтты. Республика Мәгариф министрлыгы чакыру буенча балалар өчен татар телен өйрәнү максатыннан оештырылган дуслык лагерендә балалар рәхәтләнеп ял итте. Алар анда татар теле, милли мәдәният өйрәнделәр. Марат, азапланма укып, сиңа укымасаң тагын да котырак килешә. Маратны мин 2 сүз белән генә тәкъдим итәсем килә. Үзенең авылыннан чыгып китеп, северда, төньякта, Ханты-Мансыда зур бизнес ясаган кеше. Шушыннан соң туган авылына кайтып, авылның нинди хәлдә икәнен күреп, үзенең хисабына клубны, мәктәпне ремонтлап, авылны мәчет салып, шуларны күтәргән кеше. Biz şuşa işlerinden sonra ana bununla küçük boyutlarda takdim etken idik. Bu Hantı-Mansı'da biznesi kaldırıp üzerinin tebekine küçük boyutlu bir avurluk bilen ülkenin Tatar uyuşması jitekçisi istip saylattırdık bize. Hazır ona bir yıl Tatar'ın jitekçisi onun kadar işlegen kişi var mı iken, o tün yapamı işte hakimiyetler başta bir karşılık gösterkenlerdi. Hazır yüzleri ama yavaştılar, rahatlanıp onun işlegenine kul çağı oturarlar. Bizge bu yılda 2 grant verildi Tatarstan Respublikasından. 2 grantta da biz ötkerdek zor berenler. Liki onda berenler bizde bulgana yok idi. Şuna zor rahmet. Tatarstan Respublikasından Kongres Tatarga. Onlara bizden mutlu. En birinci Kurgan ülkesi Sabantoyu. Onda beren bulgana yok idi. Şunlarda da bir taptı. Bu yıl öttü, Allah'a şükür geldiler. Konaklar zor, büyük yakşı tırıştılar, büyük motor ötkerdik. Bugünkü günde birlep işlep tarafız. 2 mektepten okugan Tatar tili bulgandı men kelgençe. Hazır bu yılda 15 mektepte Tatar tilini okudular. Samar şəhərinin yaptılık ayrım fənləri Dirent'in bilim birişi mektebi direktörü Radik Rəfqatoğlu Gazizov'a verirler. Selamun Aleyküm, din kardeşlerim, hürmetli Hazret, hayırlı iş, hürmetli Rinat Zinoviç, Prezidium, kadreli milletteşler. Samar ülkesinden sizge kaynar selamlar. Şəhərimizin yaptılık Tatar mektebi 1997 yılının Tatar tilin hem medeniyetin, Dirent'in İranı Gümumi Ortam Bilim Biri Учреждениясы olarak işli başladı. Birinci yılını 170 okuşa kilse, bu yıl bizde 477 bala bilim ala. İkinci sınıftan başlap, barlık sınıflarda da atnağa 2 saat Tatar tili hem Tatar edebiyatı okutular. 3 yılga bir tapkır biz mektebimizin Tatar tilin hem medeniyetin, Dirent'in İranı statusunu rastlayız. 2013 yıldan başlap, biz federal devlet bilim biri standartları kısalarında okutabız. Yine şu standartlar negizinde Tatar tilinden sınıftan tış, Tatar halk ağız icadı, Tatar halkının medeniyeti, milli kireç, Tatar büyüleri, Tatar jırı kursları, dini medeniyet negizleri hem dünyevi etika negizinde İslam medeniyeti öğrenilir. Şəhərimizin yaptılık mektebi başka mektepler arasında tutan orunu, birden devlet imtihanları neticeleri, hem bizde okuşu bağlılar sanının yıldan yıl arttığı yağından da üse var. Bu yıl birden devlet imtihanlarında da okuşularımız Rus tilinden 98, 96, 95 bal, tarihten 98 bal, başka fenlerden de şulay 80'den artık bal alı bəxetine eriştiler. Bu Samar ülkesi kişilerinden küpke yuvarlar. Bu yıl yaptılığımız Yıl Mektebi 2016 beygesinde katnaşıp finalga çıktı hem Şkola Aktivного Гражданина nominasyasında birincilikini yavladı. Şolay etip Samar'da işlevişi 160 mektep arasında birden bir Tatar yaptılık mektebi 10 en yakşı mektep sanlığına kirdi.
ел буе төрле фәннәрдән үткәрелгән бөтен Россия олимпиадаларында, Казанда татар теленнән уздырылган төбәкара, халыкара олимпиадаларында, укучыларның фәнни конференцияләрендә катнашып, укучыларыбыз мәктәбебезнең данын якладылар һәм үзләренең югары белемнәрен күрсәттеләр. Рус телендә генә белем һәм тәрбия алган әти-әниләре үзләре дә ана телен онытып баралар, ә беренче тәрбия гаиләдән килә бит. Бездә татар теленә аңлы мөнәсәбәт булдыру буенча даими эш алып барыла. Мәктәптә 4нче тапкыр шәһәребезнең рус мәктәпләрендә белем алучы татар балалары арасында татар теле буенча бәйге олимпиада уздырыла. Әйтергә кирәк, бу татар теле буенча шәһәр олимпиадасы башка фәннәрдән дә үткәрелә торган төрле олимпиадалар, укучыларның фәнни эзләнү эшләре буенча уздырыла торган конференцияләре белән беррәттән Самара шәһәренең мәгариф департаменты тарафыннан чыгарыла торган җыентыкта урын алган. Һәр ел сайын татар теле декадасы көннәрендә дә шулай ук төрле бәйгеләр, шигърият бәйрәмнәре уза. Укучыларыбыз әдәби телнең үзенчәлекләренә төшенәләр, телләрен шомарталар. Бу бәйгеләргә Татарстаннан күренекле шагыйрьләребезне чакыру да гадәткә киреп бара. Барлык сыйныф укучылары да өлкә күләмендә ел сайын уздырыла торган татар балалары җырлы исемле фестивальдә катнашалар. Галязгар Камал театрының гастрольләре булган чакта спектакльләрдән соң мәктәбебездә укучылар өчен Казан актерлары белән очрашулар уздырырга тырышабыз. Соңгы 6 елда барлык укучы малайларыбыз да диярлек татар көрәше белән мавыга. Быел Омск шәһәрендә спорт көрәше буенча уздырылган Россиянең беренчелегендә безнең физкультура укытучысы, Россиянең грек-рим көрәше буенча спорт мастеры Руслан Наил улы Юсупов җитәкчелегендәге укучыларыбыз Самар өлкәсенең грек-рим көрәше буенча җыелма командасы составында бронза медальләргә лаек булдылар һәм Россиянең җыелма командасы составына кертелделәр. Уңышлы эшләп килгән Йолдыз бию театры төрле конкурсларда, фестивальләрдә катнашып, чит илләргә чыгып, гран-при лауреат исемнәренә лаек булып торалар. 2013 елда мәктәптә Мирас этнографик музей эшли башлады. Шәһәр балалары, кунакларыбыз өчен укучыларыбыз экскурсияларны өч телдә алып баралар: татар, рус, инглиз телләрендә. Укучыларның иҗади эшләрен Самар өлкәсенең Сәләм, Бердәмлек гәзитәләре, Казанда чыгучы Сабантуй һәм Ялкын мәгариф журналлары, Самарда чыгучы Самар татарлары журналы битләрендә дә еш кына күрергә мөмкин. Шуңа да аларның татар теленә булган кызыксынулары арта бара. Һәр елны җәйге ял вакыты җитү белән укучыларыбыз ел әйләнәсендә көтеп алган Булгар туган тел, без тупайныклары, агыйдел, милләтебез хәзинәләре, дуслык, сәләт төбәкара лагерьларга юл тота. Шушы форсаттан файдаланып, Татарстан Республикасы хөкүмәтенә, Бөтен дөнья татар конгрессына, Мәгариф һәм фән министрлыгына, Яшьләр белән эшләү министрлыгына олы рәхмәтләребезне белдерәбез. 2016 елның җәендә Яктылык мәктәбенең 46 укучысы Болгар лагерендә ял итү бәхетенә иреште. Инде менә 7 ел дәвамында ял итү лагерында Самар өлкәсенең төрле ял итү лагерьларында өлкәбезнең төрле районнарыннан, татар авылларыннан килгән татар балалары һәм безнең мәктәп укучылары өчен җәйге этнокультура, тел үстерү сменасы уңышлы гына эшләп килә. Бу ял вакытында балаларга татар теле дәресләреннән белем бирелә. Анда туган телебездә төрле бәйгеләр оештырыла. Агымдагы елның июль айында укучылар һәм укытучылар коллективы Биләр сәләт форумында актив катнашып, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов белән очрашып, аралашу бәхетенә иреште. Күптән түгел генә мәктәптә Самар сәләт аланы үзенең эшен башлап җибәрде. Мәктәбебезнең Татарстан Республикасының сәләт татар яшьләре оешмасы белән берлектә әзерләгән Сәләт Самары профильле интеллектуаль смена программасы Самар шәһәре администрациясе оештырган программалар конкурсында җиңеп чыкты. Шуңа кышкы каникулда гыйнварның 3-ннән 9-на кадәр Алтын балык исемле балаларны сәламәтләндерү лагерендә 52 сәләтле укучыбыз өчен ял сменасы оештыру мөмкинчелеген булдырды. Белгәнебезчә, ата-аналары җыелышларында хәзерге вакытта күбрәк әниләрне генә күрергә була. Бу юнәлештә
гаиләдә ата-аналар белән эшләүгә дә зур игътибар бирелә башлады. Гаиләдә тәрбия эшләрендә әтиләребезнең авторитетын күтәрер өчен мәктәбебездә 3 ел дәврендә әтиләр клубы эшләп килә. Биредә белем алучы ир балаларны әтиләре белән кабат җыеп, җентекләп сөйләшүләр традициягә әверелә башлады. Бу очрашуларга без тормышта үз урыннарын тапкан, танылган шәхесләрне дә чакырабыз. Шулар арасыннан дзюдо буенча Европа чемпионы Такир Хайбулаевны атарга була. Шулай ук аның әтисе үзенең чемпион улын тәрбияләү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бюро әгъзасы Фахретдин Бадретдинович Канюкаев. Мәктәптә әтиләр клубы белән берләтен әниләр клубы да уңышлы гына эшләп килә. Әниләр клубы оештырган очрашуларда Бөтен Россия телерадио каналының мусульмане тапшыруын алып баручысы Динара Садретдинова, Ак Калфат Бөтен Россия хатын кызлары оешмасының җитәкчесе Кадрия Раисовна Идрисова да кунакта булдылар. Шулай күптән генә түгел Илшат абыйыбыз Аминов та кунакта булды. Шул уңайдан мәктәптә үткәрелеп килгән субботниклар турында да берничә сүз әйтеп китәсе килә. Авыл кешесенә сүзенең мәгънәсен аңлатып торырга кирәкмәсә дә, шәһәр балаларына бу изге гамәлне олылар үзләренең эш үрнәкләрендә күрсәтәләр. Бер бит кенә калды. Татар кешесе яшәгән җир һәрчак чиста булырга тиеш. Ә инде эше барның ашы бар дигәндәй, соңыннан урамда әзерләнгән пулауны бергәләп ашыйбыз, тәмләп чәй эчәбез. Безнең Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы Мәгариф үстерү институты Сәләт клубы белән хезмәттәшлегебез, аларның ярдәме белән укучыларыбызның белемнәрен тирәнәйтү, сәләтләрен ачу мөмкинчелеген арттыра. Соңгы 3 елда Татарстан Республикасы яктылык мәктәбенә 210 мең сумлык 700 дәнә дәреслекләр һәм методик әсбаплар тапшырса, 2016 елда инде без Казаннан 57 мең сумлык 110 дәнә татар теле һәм әдәбиятыннан кирәкле дәреслекләр алдык. 2016 елның май ахырыннан июнь урталарына кадәр мәктәбебезнең 11 татар теле укытучысы Татарстан Республикасының Мәгариф үстерү институтында үзләренең белемнәрен күтәрделәр. Рус теле мәктәпләрдә укучы балаларга татар телен һәм әдәбиятын укытуның яңа методикалары белән таныштылар. 2 ел элек Мәгариф һәм фән министрлыгы министры Энгель Навапович Фаттахов безнең мәктәптә кунакта булды. Аның шул чакта бүләк иткән интерактив тактасын без эшебездә бик теләп кулланабыз. Тик уңышларыбыз белән бергә безнең алда әле хәл ителмәгән мәсьәләләр дә бар. Самардагы күпчелек татар гаиләләреннән үз балаларын безнең мәктәптә укытырга теләүчеләр саны бихисап. Әмма мәктәпнең андый мөмкинчелеге булмаганга, без янәшәбездә булган элекке кичке мәктәп урнашкан бинаны безгә бирүләрен үтенеп, шәһәр һәм өлкә администрацияләренә мөрәҗәгать иткән идек. Бу сорауыбыз бик зур киртәләрне үтеп чыгып, инде уңай хәл ителгәч, бинаны ремонтлау, реконструкцияләү проблемасы килеп чыкты. Әгәр проект смета документлары әзер булса, безгә ремонт ясар өчен хөкүмәттән 50 миллион сум акча да вәгъдә иттеләр. Тик бүгенге көндә проект смета документларын әзерләү өчен кирәк булган 3 миллион акчаны кайдан алу мәсьәләсе әлегә хәл ителмәгән. Бүген яктылыкта 477 бала укый, тагын 800 гариза бар. Бу мөмкинлекне кулдан ычкындырырга ярамый. Берничә елдан соң без алмасак, алар башка мохиттә тәрбияләнәчәкләр. Сөз Ульяна өлкәсенең Өмет газетасы баш мөхәррире Исхак Сыйбулла улы Халимовка бирелә. Милләттәшләр, хөрмәтле президиум. Үткән гасырның 80нче еллары уртасында илебез киңлекләрендә беренчеләрдән булып безнең Ульяновскида туган тел мәгърифәтчелек җәмгыяте оешты.
Шушы җәмгыятьнең тәкъдимен исәпкә алып, партия обкомы һәм халык депутатлары Миңлекәр Советы 1989 елның 30 декабрендә татар телендә Өмет газетасын нәшр итү турында карар чыгара. Хакимият канаты астында дөньяга килгән газетабыз менә 27 ел инде, ягъни бүген дә өлкә хөкүмәтенең, шәхсән губернатор Сергей Иванович Морозовның җылы мөнәсәбәтен, финанс ярдәмен тыеп яши. Редакциябыз юридик яктан өлкә автоном учреждениесе, икенче телдә әйткәндә дәүләт учреждениесе статусына ия булса да, үзебездә кул кушырып утырмыйбыз, хөкүмәт акча биргәнлегенә көтеп ятмыйбыз. Газетаны чыгаруга бәйле чыгымнарның 80%-ын үз көчебез белән каплыйбыз. Тотрыклы тираж, бүген атна саен 12 битле булып чыгучы газетабызны өлкәдә яшәүче 5800 татар гаиләсе өйләренә подписка буенча ала һәм шулай ук реклама, белдерүләр бастыру ярыйсы гына акча эшләү мөмкинлеге тудыра. Калган 20%-ны хакимият газета битләрендә өлкә хөкүмәт эшчәнлеген, төбәктәге социаль сәяси, мәдәни тормышны яктырткан өчен өлкә бюджетыннан субсидия рәвешендә бирә. Конкрет саннарга килгәндә, быел безгә 700 мең сум бүленгән булса, киләсе 2017 елда субсидия күләмен 1 миллион 100 мең сумга кадәр җиткерү турында карар бар. Редакцияны коммуналь хезмәтләр һәм халыклар дуслыгы йортында 30 квадрат метрлы бүлмәне арендалаган өчен түләүдән дә азат итте. Газетабызның төп темалары тел, мәдәният, ислам дине, халкыбызның тормышы, аны борчыган проблемалар. Өлкә татар милли мәдәни автономиясе белән аңлашып, үзара ярдәмләшеп яшибез. Конгрессның бюро әгъзасы рәисебез Рамис Фарук улы Сафин кайлагына барса да халыкны газетага язылырга инди. Язылмаучы ана теле укытучылары, татар зыялылары, милли хәрәкәт активистларын кызганычка каршы андыйларда җитәрлек киң җәмәгатьчелек алдында уялта дип әйтер идем. Әлкә мөселманнарының региональ диния нәзарәте төбәк мәчетләрендә яңгыраючы җомга вәгазьләрен иң әүвәл газета битләрендә бастыруны традициягә кертте. Шушы вәгазьләрне укып, татар җитәкчеләренең, татар зыялыларының дин юлына, намазга басулары турында ишетеп беләбез. Татар мәдәният бизәге автономиянең барлык районнарында булдырылган бүлекчәләре, Аккалпак хатын-кызлар оешмасы, Сембер бизнес клубы, Яшьләр оешмасы һәм язучылар берләшмәсе белән дә тыгыз элемтәдә торабыз. Без аларның эшчәнлеген яктыртабыз, алар безгә газетаны халык арасында таратуда булышалар. Тарату дигәннән форсаттан файдаланып, Бөтен дөнья татар конгрессының бюро әгъзасы, безнең төбәкнең генә түгел, татар дөньясының танылган меценаты Эдуард Әнвәр улы Ганиевка олы рәхмәт сүзләренә җиткерәсем килә. Ул үзенең барлык мәчетләрен, мәктәпләрен, мәдәният учакларын ярты ел саен газетабызга яздырып килә. Әлбәттә, инде йөрәкне әрнеткән мәсьәләләрдә җитәрлек иң борчыганы тиражны, укучылар санын саклап калу елдан-ел кыенлаша бара. Моның сәбәпләре дә билгеле, күбрәге инде журналистларга авылларда һәм шәһәрдә татарча укый белүче өлкән яшьтәге кешеләр бакылыкка күчә, аларга алмашка килүче юк дисәк тә була. Шәһәр җирендә ана телен факультативлар һәм түгәрәкләргә йөреп өйрәнүче яшь буынга да әллә ни ышаныч юк. Үзебезчә укый яза иң мөһиме уйлый белүчеләрне тәрбияләү өчен Россия төбәкләрендә татар балалары ана телен кимендә фән буларак өйрәнергә тиешләр. Өстәвенә 2010 елда үткәрелгән җан исәп алу нәтиҗәләре буенча Ульяновск өлкәсендә яшәүче 150 мең татарның 18 меңе үзенең ана теле итеп рус телен саный. Мөмкинлектән файдаланып, Татарстан җитәкчелегенә, барча татарларның президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановка рәхмәт әйтәсем килә. Аның карары буенча 2012 елдан бирле Татмедиа агентлыгы һәм акционерлык җәмгыяте без бергә дип аталган проектны бик тә уңышлы тормышка ашырып килә. Бүген 80 мең данә тираж белән ай саен Россиянең 10-дән артык төбәгендә таралучы без бергә кушымтасы милләтебезнең бердәмлеген ныгытырга, татар халкының бердәм мәгълүмат кырын булдырырга бик нык ярдәм итә. Киләчәктә Бөтен дөнья татар конгрессында Татмедиа агентлыгы белән берлектә Россия төбәкләрендә атна саен чыгып торучы андый газеталар 10 чамасы гына өлкә татар газеталарына грантлар рәвешендә ярдәм итү мөмкинлеге булдырса, читтәге татар матбугатының гомере күпкә озынрак, халыкка хезмәтләре тагын да нәтиҗәлерәк булыр иде. Рәхмәт. Чиләбе өлкәсе Магнитогорск шәһәрендә татар мәдәни үзәге 1989 елда оеша.
аның беренче рәисе булып сугыш ветераны Сафин Әйтхам оештырган иде. Ул вафат булганнан соң үзебезнең шәһәребездә атказанган сәнгать эшлеклесе Бакиров Рафаил Мулланур улы дәвам итте аның эшләрен. 2006 елда Татар рухы дигән милли мәдәни автономия оештырдык. Шул ук вакытларда шәһәребездә Халыклар дуслыгы йорты муниципаль учреждение эшли башлады. Без тырышып анда татар мәдәнияте бүлеге дә шул ук елда оештырдык. Башта аны яңа мәчетебезнең архитекторы инде мәрхүм Нәсим Галимҗан улы Саяхов җитәкләгән иде. 1998 елның апрелендә аны Исхакова Кадрия Рафис кызы алыштырды. Бүгенге көндә ул безнең атказанган мәдәният хезмәткәре и үзенең шул автономияны берлектә үзебезнең милли автономия белән алып бара. Безнең татар мәдәнияте бүлегендә түбәндәге иҗат коллективлар эшли. Сөембикә вокаль ансамбле, халык ансамбле исемен йөртә. Иң өлкән катнашучыбыз 87 яшь. Аларга алмаш булып 5-6 яшьлек нәниләрне дә йөртәбез. Сөмбелә хатын-кызлар вокаль ансамбле, Йылдыз яшьләр вокаль ансамбле, Раушан вокаль ансамбле, Дуслар балалар вокаль ансамбле. Шулай ук балалар, яшьләр, өлкәннәр татар телен өйрәнү дәресләренә йөриләр. Укытучыбыз Габайдуллина Әклимә Гариф кызы укыткан кешеләр безнең мәдәни чараларда да бик теләп катнашалар. Гарәп теле һәм ислам динен өйрәнү буенча шәһәребездә 4 групп эшли. 5 ел укыганнан соң имтихан биреп диплом алган шәкертләр үзләре дә группалар җыеп дин буенча гарәп телен, ислам динен өйрәнү буенча эшләп баралар. Моннан 2 ел элек үзегез беләсез, Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы булды. Без дә үзебезнең шәһәребездә аның филиалын ачтык. Бүгенге көндә шунысын әйтеп үтәсем килә. Бездә 25 ел Төньяк Урал дәүләт телерадиокомпаниясында Ватан дип аталган радио тапшырулар татар телендә атнага 10 минут бирелгән иде. 10 минут булса да без аны үзебезнең телдә алып бара идек. Быелдан ул айга бер генә тапкыр 10 минутка калдырылды һәм кызганычка каршы рус телендә генә алып барырга рөхсәт иттеләр. Анысын белмим, нинди политикадыр, элекке татар телендә алып барганны тәрҗемә итеп урысча без хөкүмәт кешеләренә бирә идек, хәзер инде татарча сөйләргә радиодан ярамый. Бездә атна сайын мәдәни чаралар үтеп тора. Моны шунысын әйтеп үтәсем килә, атна сайын бер атна да буш үтми. Без шул коллективларыбызны җомга көненнән башлап, понедельникка хәтле пятница, суббота, воскресенье 3 көн атнасына 3 көн чара үткәреп торабыз. Иң әһәмиятле эшләребез Мына шул, шынсына тукталып китәсем килә, нигә дисәң, анда безнең коллективтан 65 кеше катнашкан иде. 2015 елда Татарстан хөкүмәтенең Россия регионнарында яшәүче татар оешмаларына ярдәм итү өчен оештырылган грантына безнең Габдулла Тукайның 130 еллыгына багышланган шүрәле спектакле лайык булды. Бу шәһәребездә яшәүче татарлар өчен зур бүләк булды. Спектакльнең сценарийы үзебезнең шәһәрдән Сәрия Саймат кызы Малюкова
Шүрәле спектаклендә композитор Фәрит Яруллин, Рафаил Бакиров музыкалары һәм татар халык көйләре файдаланылды. Спектакльне әзерләүгә бик күп кешеләрнең булышы кеше керде. Спектакльнең премьерасы шәһәребездә зур уңыш белән барса, ул Казанда да айрым бүләкләргә лайык булды. Октябрь айында Казаныбызда быел Восточная сказка дип аталган халыкара бәйгедә 3 номинация буенча 3 беренче урынны алып кайттык. Эшләребез Аллага шөкер күп. Үзебезнең яныбызда татарлар өчен янып йөргән кешеләребез күп. Шуңа күрә төрле фестивальләр үткәрәбез. Аларның берсе Супер Аби дип атала. Ул безнең өлкәләрдә урысча әйттем инде аны Супер Аби дип. Нигә дисәң, нәниләренә яхшырак аңларына керәләр. Быел 13-нче тапкыр Хәтер дип исемләнгән татар җыр сәнгате фестивалендә үткәрдек. Тагын бер фестивалебыз бар. Ул Габдулла Рахимкулов исемендәге халыкара җырчылар бәйгесе. Танылган җырчы Габдулла Рахимкулов безнең шәһәребездә яшәгән һәм 1940-50 елларда Магнитогорск металлург комбинатында эшләгән. Гамил Афзал җитәкләгән татар халык театрының солисты булган. И 15-нче елда Гран-при Казанга китте. Аны Конгресста эшләүче артист Чулпан Ахмаджанова лайык булды. Ул грантка. Эшләребезне әйтеп сөйләп утыру мактану кебек булыр. Шуңа күрә вакытыгызны бик күп алып тормыйм. Аллага шөкер, халкыбыз 40 меңгә якын татар. Бүгенге көндә бuna минем замандагылар татар телен ничектер авыррак аңласалар, хәзер яшьләребезгә, балаларыбызга аңлатыр өчен, өйрәтер өчен мәктәпләр ачабыз. Алар бүгенге көндә только воскресный школалар, но алдагы көннәрдә күзгә күренеп тора, эшләребез арта, уңышларга ирешәбез. И үзебезнең шундый эшләрне күргәч, халык та безгә тартыла. Концертлар булганда залларыбызга кешеләр күп килә. Шуңа без шатланабыз. Булышканнары өчен без аларга һәркемгә рәхмәтләребезне белдерәбез. Радио тапшыруларны кире кайтарга кирәк. Менә без бүгенге җыен исеменнән сезнең губернаторыгызга хат мөрәҗәгать юллаячакбыз. Давайте ирешегез, аны туктатырга ярамый, андай бер тукталып калмагыз. Сүз Казакстанның татар һәм башкорт ассоциациясе берләшмәсенең президенты Абдухаликов Ринат Абдухановна бериләр. Уважаемый Ринат Зинурович, Ассоциация татар и башкир Казахстана была создана в 2007 году. Ее главной миссией является координация деятельности региональных татарских и башкирских организаций. Обещаю в следующий раз За 9 лет было реализовано очень много проектов. Показательными результатами нашей работы можно считать наши консультации госорганов по открытию Генерального консульства Республики Казахстан в Казани, открытие авиасообщения Астана-Казань и Алматы-Казань. Мы дважды выезжали в составе миссии наблюдателей от СНГ на выборы в Государственную Думу прошлого созыва и выборы президента Российской Федерации, естественно, в российский регион Республики Татарстан. Многие руководители региональных центров нашей ассоциации являются членами Ассамблеи народа Казахстана, и 16 региональных руководителей Совета матерей Ассамблеи народа Казахстана 4 являются татарками. Есть татары и среди депутатов областных, городских и районных маслихатов, что тоже является показательным.
Мы с благодарностью относимся к первым двум руководителям нашей организации Тауфику Акрамовичу Каримову и Грифу Тимуровичу Хайруллину за их огромную проделанную работу по становлению и развитию ассоциации. Мы продолжаем их традиции в работе нашей организации, опираемся на их добрые советы. В прошедшие годы были успехи, были серьезные испытания, но мы продолжаем свою деятельность, мы есть и будем дальше жить и работать. Жизнь меняется, меняется и мы. В апреле месяце этого года прошли очередные выборы президента и Совета Ассоциации Татаро-Башкир Казахстана. Сегодня перед нами стоят новые задачи. Внутри организации проходит плавная смена поколения, что естественно влияет на всю концепцию системной нашей работы. Сохраняя багаж прошлого, мы должны работать с учетом современных условий. Наша философия, мы должны быть всем понятны. Мы одна семья. В лице нашей ассоциации граждане должны быть уверены, что они получат нашу поддержку в деятельности по сохранению и развитию татарского языка и культуры, традиций татаро-башкир, в реализации потребностей в экстренной помощи, в качественном образовании в рабочих местах и предпринимательской деятельности. Нами была принята программа Ассоциации Татаро-Башкир Казахстана на 16-19 годы. В нее мы вложили большой объем задач, которые уже решаем. Вот основные направления программы. Изучение родного языка в современных условиях. Развитие культуры через создание фонда татарской культуры, открытие новых тематических СМИ, издание книг и публикаций. 3 октября в Астане во время визита президента Республики Татарстан Рустама Минниханова было официально открыто интернет-радио «Татар-Авазы», главной задачей которой является сохранение, популяризация и стимулирование творчества современных поэтов и писателей, пишущих на татарском языке. Мы задействовали почти всех авторов в Казахстане, сейчас ведем поиски и переговоры с татарами, с татарскими поэтами в других странах и регионах мира. Здесь мы рассчитываем на поддержку как на исполком Конгресса, так и на Союз писателей Татарстана. Мы обязательно будем с ними в тесном контакте. Примечательность радио «Татар-Авазы» заключается в том, что оно доступно, и его можно слушать по ссылке в любой точке мира, где есть интернет. Следующая тема – это исследование истории татар-башкир в Казахстане через создание поисковых групп при наших региональных этнокультурных центрах. Этот проект мы начинаем весной, пока же у нас идет оперативная подготовка. Религия и обряды – это очень серьезная тема. В свое время во многие регионы нынешнего Казахстана ислам пришел с татарами. При современных глобальных вызовах и угрозах тема религии для нас имеет особое значение. Мы должны быть вместе с теми, кто не приемлет идеи экстремизма и терроризма, в какие бы религиозные одежды они ни нарядились. Поэтому мы будем устраивать эту линию в работе с духовным управлением мусульман Казахстана, а также с официальными духовными организациями мусульман России, прежде всего с Татарстаном. Развитие культурных, экономических и образовательных связей с исторической родиной. За эти годы нами проделана большая работа по содействию поступления казахстанцев в университеты Казани. С каждым годом растет число желающих учиться в Татарстане и поступающих в татарские вузы. Поэтому сегодня мы выходим на новый уровень. Мы открыли в Алмате на базе флагмана высшего образования Казахстана университета КИБЭП Центр довузовской подготовки «Казан Education». Этот проект реализуется совместно с Казанским федеральным университетом и Казанским технологическим университетом. В учебном центре идут занятия по физике, химии, математике, русскому языку, обществоведению, истории России, татарский язык. Мы используем учебные программы, утвержденные Министерством образования Российской Федерации, а занятия ведут лучшие преподаватели Алматы. Кроме двух вышеназванных университетов, у нас есть потребность в сотрудничестве с Казанским медицинским университетом и с Иннополисом. В будущем мы рассчитываем, что образовательный центр станет базой для создания технологического колледжа. Он будет готовить высококвалифицированных специалистов, востребованных в экономике Казахстана. В рамках образовательного центра мы будем развивать ознакомительный студенческий туризм в Казани. В целом становится очевидным, что для Казахстана Татарстан становится вторым студенческим городом России после Москвы, куда стремится наша многонациональная молодежь. В этом году мы приняли концепцию Центра делового сотрудничества «Акбарс», который будет работать на расширении экономических связей между Казахстаном и Татарстаном. Центр «Акбарс» признан решать эти вопросы и стать хабом между бизнесом двух стран, оказывать содействие по продвижению товаров производителей Татарстана в Казахстане и наоборот, информировать участников рынка, действующих в наших странах госпрограммах по поддержке бизнеса и помогать пользоваться этими инструментами. Для деятельности центра также необходима поддержка банков второго уровня
предоставления доступных финансовых инструментов для предпринимателей обеих стран. В частности, нами уже были проведены переговоры с банком РБК казахстанским, который выразил готовность разработать такой специальный продукт для финансирования сделок с Татарстаном для представления гарантий. Также Центру необходимо тесное сотрудничество с Министерством промышленности и торговли Республики Татарстан, Корпорацией экспорта Республики Татарстан и Центром поддержки экспорта Республики Татарстан. Нам уже оказывает активную помощь полномочное представительство Республики Татарстан в Казахстане и торговое представительство Республики Казахстан в Российской Федерации. Наши первые партнеры в Казахстане – это крупнейшая сеть магазинов строительных материалов «Строймарт» и Ассоциация нефтехимической промышленности Казахстана. Они хотят устраивать долгосрочное деловое сотрудничество с Татарстаном. Работа с молодежью мы уделяем особое внимание, потому что это наше будущее. Как мы будем их воспитывать сейчас, так они будут относиться к нам в нашей старости. Никто не вечен, и мы тоже должны вовремя подготовить себе молодую смену. Для решения всех выше обозначенных задач в Алмате мы создали общественный совет. В него были приглашены известные татары, добившиеся многого, каждый в своем поприще. Это высокообразованные люди с высокой моралью, трепетно относящиеся к своей нации, но по разным причинам не принимавших активного участия в общественной жизни татар в Казахстане. Они, как члены консультативного органа, берут предложенную нами тему, раскладывают ее, создают механизмы ее решения, собирают единый портфель. В некоторых ими же разработанных концепциях они же и принимают участие в их реализации. Теперь мы будем внедрять успешный опыт общественного совета и в других регионах Казахстана. Завершая свое выступление, хочу поблагодарить руководство Республики Татарстан за все оказанные условия и поддержку, постоянную заботу и внимание всем татарам, всем нам за рубежом. Бик зур рәхмәт. Комиссиялар алга таба да шулай нәтиҗәле эш алып барырлар дип теләктә калабыз. Чөнки комиссияларда тикшерелгән идеялар, алар һәр вакыт безнең колакта ул идеялар башта идея булып кына яңгырый, аннан соң әкрен генә эшкә күчә. Менә шулай төрле ишмалар белән, министрлыклар белән эшләгәндә, хөкүмәт белән эшләгәндә без ул идеяләрне шушы министрлар аркылы, шушы комиссиялар җитәкләгән министрларның күбесе, оешма җитәкчеләре, әнә Илшат Юнусович булы бер безнең телевидение җитәкчесе, ул матбугат буенча комиссия җитәкчесе. Ул комиссияларда менә шулай төрле идеялар әйтелә һәм алар киләчәктә безнең эшкә күчә торган идеялар булып формалаша. Аларның әлбәттә эшкә кертмәгәннәре дә бардыр, андыйлар да очрый, ләкин нигездә бу мәйдан шушы идеяларны булдырырга һәм барларга һәм аларны эшкә җияргә дигән исәптән чыгып оештырыла. Сезгә киләсе 2017 елга эш планы проекты тәкъдим ителгән иде, ул сезгә таратылды. Аны карап чыгып, үзегезнең тәкъдимнәрегез белән тулыландырып, безгә язма рәвештә бер атна эчендә җибәрсәгез иде. Планны нигездә кабул итәргә дигән тәкъдим ясыйм. Кем шушы эш планын расларга дигән кешеләрнең кул күтәрүләрен сәлем, бюджетларыгызны күтәрегез. Төшерегез. Кемнәр каршы? Юк, битарафлар юк. Бер тавыштан кабул ителде. 2017 елга эш планы расланды. Әгәр дә тәкъдимнәр булса, без сездән көтәбез, эшләп бетереп, кулландырып, сайтка куярбыз, Бөтендөнья татар конгрессының сайтына. Бөтендөнья татар конгрессы барысында Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты составына кергә теләк белдерүче оешмалар каралды. Алар арасыннан икесенең бар яклап документлары тәкъдим итә дигән фикергә килде. Берсе Ненец автономияле төбәгенең туган як, Родной край, татар-башкорт якташлыгы иҗтимагый оешмасы. Икенчесе Кырым Республикасы төбәк татар милли мәдәният мөхтәрияте. Ул кешеләр чакырылган биредә. Кайда Марат Кырымнан? Биредәме? Эшләкәрләрдәме? Ярар. Миндә булды ул бүген, биредә ул килде. Әгәр дә каршылар булмаса, менә шушы ике оешманы Бөтендөнья татар конгрессына кабул итәргә дигән кешеләрнең бюджетларын күтәрүләрен сорыйм. Төшерегез. Кемнәр каршы? Каршылар юк. Битарафлар кемнәр? Юк.
bir tavuştan kabul edildi. Rahmet. Türkiye vaktinde sizge rezolüsiya proyekti tapşırılgan idi. Komissiya oturuşlarında yankıragan teklimlerini kiritip, biz onu yanıdan işlep bitiribiz. Hem eğer de siz karşılamasanız şunu kul küterip nigizde rastlavuzunu sırayız. Kimde kim rezolüsiyonu kabul edirge diyen işleri kul küterlerini sırayız. Çelebiz, karşılar, bir taraflar yok. Rahmet, bir tavuştan kabul edildi. Hazır devlet hem Bütünya Tatar Kongresi'nin Başkurma Komitesi'nin böleklerini tapşırıga ruhsat ettiniz. Tataristan Respublikası Prezidentinin rahmeti bilen Tümen şəhəri Yanvarış Məlumat Nəşriyyat üzəri kommersiyalı bulmagan avtonomiyeli uyuşması xodlar bölügi müdiri Kangazina Rəufə Səbəh qızı bilen. Tataristan Respublikası Devlet Sovet Rəhmət xatı bilen Novosibirsk Ülke Tatar Mədəni Üzəgi Devlet Büdcət Mədəniyyət Uyuşması direktoru Tixamirova Rauza Şamil qızı bilen. Tatar xalqı aldığındakı zor kazanışları için Bütün Dünya Tatar Kongresi Xalqara Birligi İctimai Birleşmesi medali bilen Tataristan Respublikası Müslümanlar Diniye Nezareti Reisi Müftü Samihullin Kamil İskender uğurlandı. Kırgızistan Respublikası İdil İctimai Birleşmesi Reisi Alimjan ve İlmira Veli kızı bilenler. Şunday yok medal bilen Kostroma ülkesi Tübek Milli Medeni Muhtariyeti Sovyeti Asası Zaripov Hasan Sarık bilenler. Şunday yok medal bilen бүләкләнә Хымуи Югра Татар Milli Medeni Muhtariyeti Reisi Урынбасары Фәйзиева Рида Захит кызы. Şunday yok medal bilen бүләкләнә Новосибирск Ülke Tatar Milli Muhtariyeti Prezidenti Gareyev Emir Limanislamoğlu. Şunday yok medal bilen бүләкләнә Казан шәһәре җәмәгать эшлеклесе Җәләлова Гөлфәния Латыйп кызы.
yıllar boyunca Kozan'da Tatar mektepleri aşı boyunca kireşken kişilerinin birisi, onlar Megarif komiteti deb atalalar idi, asosiyatsiyasi. 90'lı yıllar başından başlap, Kozan'da benim günde 40'tan artık mektep var iken, onların hizmeti zor bildi. Rahmet otu bilen buleklenen Kir ülkesi Tübek Tatar Medeni Avatu İçtimai Uyuşmaları İdaresi Reisi Feskeddinov Rauf Halimov. Rahmet otu bilen buleklenen Bilgi Tatarları Birliği Reisi Valiyeva Liliya Kadircan kızı. Bilen buleklene Kozakistan Respublikası Kızıl Arda Ülke Tatar İçtimai Medeni Üzeri İçtimai Birleşmeleri Reis Orunbasarı Feyizova Lema Halil kızı. Tatar halkı aldığındaki ılık kazanışları için bütün Dünya Tatar Kongresi Halkara İçtimai Birleşmelerinin rahmet hattını bilen büleklerine Polşa'da Tatar Medeni Cemiyeti Fondu'nun cemaatçilik bilen işlev yetekçisi Maria Kazbiyevich. Büyük Britanya'nın S&A Direktörler Sovyeti Reisi Kuramşin Rinat Muhtarulu. Şunday rahmet otu bilen buleklene jurnalist, cemaatçılıklısı Şefikova Lena Vazifkızı. Şunday rahmet otu bilen buleklene Kirgiz şehrinin Yoktaş Jirli Tatar Milli Medeni Avtonomisi Reisi Orunbasarı Adıyev Razif Sultanulu. Şunday rahmet otu bilen buleklene Tataristan Respublikası Medeniyet Ministerliği Tübek Arakan Millet Ara Hizmetleşlik Ko'rgazma şenligi bo'ligining Eydab Barushi konsultanti Gulnaz G'azinur kızı Sultanova. Tatar halkının etnik özünçeligini saqlaw devlet programması kısasında bütün Rossiya Tatar aileleri arasında Qor qanotlar belgisi uzdi. Eng ko'rkam aileler belgilendi. Hozir shularni belgilaymiz. Birinchisi Shuvashiyaning Urmay avlidan Noil Gulnora Sharipovlar. Ular o'zlarining 3 ullari bilan kelgan. Aileler için Şuvaşistan'da rahatlanıp, biz Tatarlar deyip gururlanıp yaşayız. Ey dostlarım, beni sizlerini, gelleri bilen din gürem, gelleri bilen din gürgeye, jarılara birem, gelleri bilen din gürgeye, jarılara birem. İzzatullah hem Halime Hasanovlar. Afganistanlar İlşat hem Enseriye Sahipovlar. Sahipovlar gadigina gayle tugel, özünün 4 balası mı?
Üç balasın, yukarı bilimli bağların üz yanına avulga koytarıp, alar anın biznesin küterige buluşup, mine hazır 40 yıllık 70 yıllı avulunu küteredilen gayle bu. Bular avulunun kileşegin bulduran kişiler. Prezident aldığında çıkış yasabaş 2 yıllık. Prezident alarga avullarına universal zal bile gitti. Klub, spor zal bilimse bir binada. Nesilde gayrenin kırıştırılığına 70 yıllık avulunun kileşegi bilgilene. Alar 40 yıllık avulda bağlar da cidderlik, biznesler da var, 40 yıllık işler yaşap edalar. Umuşlar sizi sizge. Tataristan'dan Ravil hem Edile İzzatulinler. İski Kulatkı'dan Rafail hem İlmira Usiyev. Tataristan'dan Feride hem Valid Şemsiyevler. Kıtay Halk Respublikası'ndan Rişat hem Flora Yusuflar. Ile Tataristan'da koytup urnaşıp, Tataristan'da büyük uğuşlu Kıtay, Tibet nütükleri bilen bizim halkımızını devalau bile şekillendiler. Alarga eşey dürtey aldan yazılalar bugünkünde kabul edip bitirelmiler. Uğuşlar dilimiz, şulay milletimizge hizmetler gelsin sizge. Tataristan'dan Malis hem Elfiye Bilalovlar. Kiril ülkesinden Rifat hem Rezile Halimovlar. Yanus'tan Remiz hem Rezile Sabinler. Halkımızın tarihini çapındırgan Miraç jurnalı özünün 25 yıllık yübileyin bilgilep ötті. Hazır onun baş muharririn Labib Lerun'u çakırıyor. Barımızla kutluymuz. Umuşlarımız tağında zorrak olsun gelecekte. Gelesi yıllarda şulay isen sağ birge tağın sıraşılar nasip olsun.